Апрельдә йолага әйләнгән шимбә әмәләре башланды. Алар шын хезмәт бәйрәменә әверелде. Үткән шимбә 10 апрель көнне республика буенча бердәм экологик өмәләр узды. Аңа илешләр дә актив кушылды. Районның барлык авыл биләмәләре, оешма предприятиеләре, волонтерлары, мәктәп укучылары һәм педагогик коллективлары кулларына көрәк себерке алып, үзләренә беркетелгән территорияләрне тәртипкә китерде. Тиз эресен өчен кар өемнәрен таратты. Кыш буена җыелган чүп-чарны, кәгазь кисәкләрен, пластик һәм пыяла шешәләрне, тәмәке капларын һәм көзге яфракларны җыйды. Бу субботникларында безнең сабантуйлар башланганчы барачак. Без аларны чисталык көннәре дип әйтеп атайбыз. Бүгенге көнгә безнең шушы чарада 3000-нан артыграк предприятие, организация коллективлары катнаша. Шулай ук 55-тән артыграк техника шушы чараларда бүген эшкә куелган. Әйтәсе килә, бүгенге көнгә 177 тоннадан артыграк чүп полигоннарга чыгарылды. Өмәдә катнашучылар тарафыннан аллеялар, скверлар, җәмәгать һәм административ биналар янындагы территориялар, истәлекле урыннар тәртипкә китерелде. Тротуарлар һәм юл кырыйлары чүп-чардан чистартылды. Тирә-ягыбыз матурланып, нурланып калды. Безнең район һәрвакыт үзенең чисталыгы белән, үзенең тәртиплелеге белән башка районнарга карата аерым бер төрле булып торды, матур булып торды. Шуңа инде барлык Илеш районы халкына, предприятие, организация коллективларына, җитәкчеләргә мөрәҗәгать белән әйтәсем килә. Шулай ук шушы субботникларда әүдән катнашсак иде. Үзебезнең районны тагын да матуррак, тагын да чистарак, тагын да благоустройство ягыннан яхшырак итеп күрәсе килә иде быелгы елны да. Шуңа сезне чакырабыз. Каршылыгыз безгә. Бездә язлар килде. Яңа тормыш башлана. Шул сәбәпле яшеллеккә хәтле барлык район җирлеген тәртипкә китереп бетерсәк иде. Экологик өмәләр алдагы көннәрдә дә дәвам итәчәк. Киләсе гомум республика өмәсе 24 апрельдә узачак. Шуны да истә тотырга кирәк. Чисталык һәм тәртип һәрберебезгә бәйле. Урамнарда чүп-чар ташламасак, чүпләмәсәк, җыештыру да азрак булачак. Айгөл Муллаянова, Ринат Хадимуллин, Илеш телерадиокомпаниясе.